Әшһәдү ән лә иләһә илләллаһ. Әшһәдү ән лә иләһә илләллаһ. Намазларга кешеләребез күп җыелмый, әмма дә ләкин сәфәрчеләр күбрәк килә. Кем моннан Казанга барамы, Арча якларга кайтамы, шушылар керәләр мәчетләребезгә. Һәм дә бу авылыбыздан, Калинин авылыбыздан да җәмәгать киләчәк. Һәм дә тагын балалар киләләр, укыйлар, дәресләребезне уздырганыбыз бар. Татарча курслары башланганы юк, әмма дә ләкин мөхтәсиб хәзрәт безгә Рөхсәт итсә, әмер бирсә, башлыйбыз иншалла. Укытучыларыбыз бар. Гөк Дениз Кара Дениз белән күргәнебез, күрешкәнебез юк, әмма ләкин пандемия булган, коронавирус, границалар ябык булган. Килсә, иншалла, аның белән күрешербез, сөйләшәбез, аның фикерләрен тыңлыйбыз, үзебезнекен, үзебезнекен аңа җиткездерәбез, иншалла. Хәләл ул, Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә ашарга, эчәргә, кулланырга рөхсәт ителгәнне аңлата. Ә аның каршысы, харам. Бу мәчеттә, дөрестән дә әйткәндә, шундый ихлас, менә кеше Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәткә бирелә чын күңелдән. Намаз укыганда да акустикасы да, аның менә бу бизәүләре дә, аның менә бу, әйтик, бик күп тырышлыклар кертелгән. Монда беренчедән ике манара. Манарның берсе татар манарасына ошаган, икенчесе төрек манарасын, Төркиядәге манарага ошаган. Бу беренче, икенчесе мондагы мәчетнең эчендә теге язулар, дизайн дип әйтик, ул инде күбрәк менә Төркиядә кулланылган хат рәсемләренә ошаган. Ул да кешенең күзләрен менә шул матурлыкны күрергә җәлеп итә, шундый яхшы хисләр уята, чын ихластан теге кешеләр дога кылганда да менә уйлыйлар, бу аятьләрне укып, яхшы хисләрне уята торган мизгелләрне уята. Бик борчылган идем, җомага өлгерә алмамын ахырсы дип, бик ашыгып кына җөргәндә, менә дустым, менә монда ашыкма әле, самый бик каты матур, яхшы мәчет дигәчтен, Ул алып керде, шундый җан тынычлыгы алып, шатланып, әлхәмдүлилләһ, шөкер дип чыгып барам менә. Рәхмәт бик зур менә төзүчеләргә дә, төзергә булышканнарга да, кемнең кулы тигән, кемнең акчасы, малы белән булышканнарга да, һәммәсенә дә.